Мажараларны яратам мин. Эй, дустым, бергә көлик. Консуни, консуни. Кем ул, йоу-оу? Экранга текәлеп карый. Кем ул, белми? Шулар бик тиздән белерләр консуни. Консуни, консуни. Кем икән ул консуни? Консуни һәм аның дуслары. Алдагы сериядә Анкилозавр. Ул минем исемлектә икенче булып бара. Монда көтегез. Бер нигә дә карамастан мин аны табам. Аңладыгызмы? бер рәткә тезелеп басабыз. Сәм монда юк. Нәрсә ул анда? Туктап тор. Сәм аны эзләп йөри ахры. Ул тегендә китте дип уйлыйм. Ник алай дип уйлыйсың? Хәзер күрсәтәм. Тарихкача булган ыгы-зыгы. Сэм, кире кайт. Бу бит Сэмнең динозаврымы? Нишләп монда ятасың ул? Шунда кирип киткән ахры. Китте. Шауламыйча гына булмыймы? Кара, күрәсеңме? Анда жарлавык. Бу музей шундый зур менә. Миндә дә шул сорау туды. Монда шундый рәхәт. Вау, менә сиңа мә. Ева, нинди кош икән бу? Консуни, бу кош булса, каурыйлары кайда соң? Чыннан да. Күр син аны. Татап карыйсым килә. Сабыр ит. Без чын динозаврлар чорына электек ахыры. Кит аннан. Нәрсә бар анда? Шундый кызык динозавр. Син хаклы. Без чыннан да монда. Иң яхшы сәфәр. Тик безгә Сэмне табарга кирәк. Әйе, шул. Нишләргә соң инде безгә? Белмим шул. Кит янымнан. Якын килмә. Тавышы охшаган. Бу Сэм. Әйдә, Ева. Бәйләнмә миңа. Барышып кит. Юк. Тиранозавр. Сэм! Сэм! Ни эшлисез монда? Барда яхшымы? Барда яхшы. Без сине таптык. Тиранодон! Борчылма. Ул безнең белән. Эшләми. Дуслар, әнә тегендә мәгарә бар. Куып җитә язган иде. Катылдык бугай. Кызлар, сез мине коткардыгыз. Мин сезгә бурычлы.
Бу анкилозавр. Ул әле сабый гына. Андый төрдә бар дидем бит. Син хаклы. Гафусым. Син белгеч. Бар да яхшы. Билдекле кыланып йөрүем өчен гафу итегез. Мәгарә селкендем әллә? Дуслар, моны мин генә күрдемме? Нинди тавыш бу? Бу җир тетрәвеме әллә? Бер дә охшамаган. Таярга кирәк. Бу мәгарә түгел. Иманым камил бу. Тиранозавр. Киләсе сериядә. Егер без аны тоткарлап торабыз. Нишли ул? Тәпие. Ярдәм итәргә кирәк. Юк, бу бик куркыныч. Консуни кем телли, уйнарга минем белән. Консуни кештеки, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде.